2022 елның 27 октябрендә Кукмарада Бүтін Россия татар журналистлары форумы узды. Чарада Россия төбәгенең 15 төбәгеннән 30-дан артык журналистлар катнашты. Первый день были в Казани. Бірінші күнне Qozanda премьер-министр урынбасары Бүтін Дүния татар конгрессының Милли шура раисы Васил Шайхразиев белән очрашу булды. Татмедиа җитәкчелеге белән очрашу вакытында мастер-класслар үткәрелде. Барлык катнашучыларга да чара бик ошады. Очрашуда үзара тәҗрибә, фикер белән дә алыштылар. Форумда катнашучылар Иске Пинәгәр авылының 200 еллык тарихы булган мәчеттә булдылар. Авылның имамы Зиятдин хәзрәт Нәҗметдинов кунакларны мәчетнең тарихы, бүгенге эшчәнлеге белән таныштырды. 1826 елда төзелгән, аны бүгенге көндә Кукмара районына керә торган Балыклы авылының бае Гомәр Биккулов салдырган. Бу турыда без архив документларыннан белдек. Мәчетебез зак еллар буе үзенең йөзен саклап килгән. Бу мәчеттә көн сайын 5 тапкыр укыла торган намаз бер тапкыр да укылмыйча калмады. Зиятдин хәзрәт билгеләп үтүенчә, мәчетнең төнгә дә, ялга да ябылганы юк. Аның ишекләре һәркем өчен дә ачык. Экскурсия ахырында һәр кунакка да истәлеккә мәчет тарихы һәм аның төзелеше турында дисклар тапшырылды. Форумда катнашучылар җылы каршы алулары өчен рәхмәт белдерделәр һәм истәлеккә бүләкләр калдырдылар. Кукмара мәгълүмат үзәгендә кунаклар Хезмәт Дона газетасы, Кукмар ТВ телевидение һәм Кукмара авазы радиосы белән таныштылар. Бу районда менә барысын бергә кылышлап эшли торган масс күләм мәгълүмат чаралары бар. Шуңа күрә уңан булган халыкны күрсәтү өчен үзегезнең масс күләм мәгълүмат чараларында булу һәм аны башкаларга да җиткерү, менә шуның өчен мин Россия регионнарындагы татар журналистларын бергә алып килергә дип планлаштырдым. Татар халкында телен саклап калыр өчен балалар белән эшләргә кирәк. Телевидениедә да, радиода да аерым тапшырулары булсын үзләренең. Балалар белән эшләү ул бик рәхәт. Форумда катнашучыларның Кукмара районына сәфәре бүгенге көндә татар матбугаты эшчәнлеге темасына түгәрәк өстәл белән тамамланды. Төрле социаль челтәрләрдә меңләгән аудиторияның игътибарын яулап алган блогерлар үзләренең бай тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Популяр һәм актуаль эштәлек булдыру турында фикер алыштылар. Бер кулымда телефон, бер кулым белән бөтен эшемне эшлим. Эшләгән арада менә үзем эшлим, үзем җавап та бирәм, директорларга да, хатларга да җавап бирәм, үзем сториска да төшерәм, ничек бар шулай да төшерәм инде мин. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.